Ateşleri birer 400 gram ipi. Bir кисәк икмәккә канәгать булып, гаиләләрен күрми, өйгә дә кайтмый эшләгәннәр дип исенә төшерә Ринат Мәҗитов әтисе сөйләгәннәрен. Ул Казан дары заводында эшләгән хезмәт династиясеннән. Сугыш башлануга ук эшче куллар кирәк дип, әтисе Әкрәм Мәҗитовны заводка чакыралар. 14 яшьлек малай иратлар белән бер рәттән авыр хезмәткә керешә. Слесарь, эретеп ябыштыручы вазифаларын башкара, станоклар ремонтлый, фронтны иң кирәкле әйберләр белән тәэмин итү өчен бер өзлексез эшләргә туры килә. Бик авыр иде. Даже иясам өйгә кайтып булмыйдыр, кайчакта. Шунда заводтан işvat иттеләр инде, шунда ошаттылар. Жатабыз, жыклыйбыз, мастер килә, буята. И опять эш башлыйбыз. Иратларның күбесе сугышка китү сәбәпле аларны хатын-кызлар алыштыра. Ринат Мәҗитовның әнисе 12 яшеннән Казан дары заводының транспорт цехында эшли башлый. Тимер юл өчен шпаллар ташый. Балагына булуларына карамастан, ачлык, ялангачлык дип тормыйча, иң катлаулы чорда бар көчләрен эшкә багышлыйлар. Шундый авыр эшләп. Шулай нитеп инде алар все равно как-то здоровый кешеләр инде. Чын инде батыр, можно сказать. Шушында ук танышып кавышалар һәм сугыш тәмамланганнан соң да заводларына тугры калалар. Икесе дә биредә ярты гасыр эшләп лаеклы ялга чыккан. Ринат Мәҗитов та әтисе юлыннан китеп, эретеп ябыштыручы булып эшли. Хәзер инде 3нче буын, кызлары заводка эшкә килгән. Гомуми хезмәт стажлары 300 елга җитә. Министрдин тоже авыр булды. Аларга еще хуже булган инде. Что безнең даже уже поколение, уже икенче, именно хәзер киләләр. Юк. Самый разница бар. Сугыш башлангач, Казан дары заводының 2000 хезмәткәре яукырына китә. Цехларда күпчелек хатын-кызлар, балалар эшли. Әлеге оешманың бөек җиңүгә керткән өлеше һичшиксез зур. 4 ел эчендә 103 мең тонна дары җитештерәләр. Яукырына 4 миллиардтан артык заряд җибәрелә. Катюшалар өчен өстәмә 1 миллион заряд ясыйлар. Бөек Ватан сугышында эшләгән өчен безнең 5000 артык ветеран тыл хезмәт эшчәне дигән статуска лаек. Бүгенге көндә әлбәттә аларның саны кими инде, ләкин аларны да бик көтеп алабыз музейда, заводта. Хәзер Казан дары заводында 160лап күркәм династия исәпләнә. Хезмәт юллары 1000 елдан артып киткән нәселләр бар. Җиңү көне алдыннан ветераннарны, тыл хезмәтчәннәрен данлау, алар белән очрашулар уздыру матур гадәткә әйләнгән. Инзилә Хөсәйнова, Альбина Минаева, Алмаз Зыйддинов, Яңа гасыр каналы.